Şolı телеканалында яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сізді мен Фәрида Сабиржанова сәлемлейм. Еңгілік тапшырының койбір темалары хакында. 29 яшьлек хатын-кыз баласына һәм үз-үзенә кул сала, 2 айлык сабый вафат, хатын-кыз реанимацияда. Бакчага талоннар белән шулай да кемгәдер участокларга барыбер акча түләп йөрергә туры киләчәк, бәхетле билет кемгә бирелә, хәбәрчебез белеште. Шүпне тәрәзә аша ыргытып, түбәдән шүплек ясаганнар. Тәртипсезлек өчен кем җавап бирергә тиеш? Яшь буын белән очраша, машинада җилдерә, Мәскәүгә җиңү парадына барырга җыена. 9-нчы дистәсен ваклаучы сугыш ветераны белән хәбәрчебез очрашты. Егерме 29 яшьлек хатын-кыз үзенең һәм баласының кан тамырларын кисеп, якты дөнья белән хушлашырга теләгән. Әлеге уянышлы хәл бүген Мәләкәс Аръягы микрорайонында була. 2 айлык сабый күп кан югалтудан вафат булды. Хатын-кыз ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсендә. Әлеге хәл 21:33 йортында була. 2 айлык сабыйны һәм әнисен фатирда әти-әниләре таба. Ашыгыч ярдәм чакыралар. Тикшерүчеләр әйтүенчә, 29 яшьлек хатын-кыз баласының кан тамырларын кисә, шуннан соң үзе дә гомере белән хушлашырга тели. Йорт яңа ярты ел элек куллануга тапшырылган. Күршеләр яхшылап бер-берсен белми, әмма килеп чыккан вакыйга хакында ишеткәннәр. Мы с детьми выходили на улицу гулять. Без балалар белән Совхова суларга чыккан идек. Елап йөгергән хатынны күреп алдык. Ашыгыч ярдәм машинасы, полиция килде, әмма нәрсә булганын аңламыйча калдык. Миңа килен әйтте, бүген неге скорый машинасы килгән дип. Вот безнең дом кырыена. Нәрсәгә икәнен белмим. Хәзер әлеге очракны хукук сакчылары тикшерә. Следственный орган Следственного комитета. Тикшерү комитеты баланы үтерү мәддәсе буенча җинаять эше кузгатты. Белгечләр фаразлавы буенча башта ана баласын үтергән, соңнан үзенең кан тамырларын кискән. Хатын-кызга медицина ярдәме вакытында күрсәтелә. Хатын-кыз хәзерге вакытта реанимациядә. Бу адымга аны нәрсә этәргән сорауга тикшерүчеләр җавап табарга тиеш. Хатын-кыз аңына килде, тикшерүчеләр аннан сорау ала. Якын арада хукук сакчылары гаепләнүчене сак астына алуларын сорап, судка мөрәҗәгать итәчәкбез дип белдерде. Иртәгәдән бакчаларга талоннар буенча йөрү булачак. Бушлай йөрү өчен билетларны таратуның бүген соңгы көне булды. Һәр кешегә 6 талон. Бу максатларга шәһәр бюджетыннан 15 миллион сум акча бүленде. Узган ел 20-гә якын оешма финанс ярдәме күрсәткән иде. Быел исә барлык талоннар да шәһәр казнасы акчасына алынды. Шулай да кемгәдер бакчага барыбер акча түләп йөрергә туры киләчәк. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Лидия Куликова бүген 4 айга 24 талон алды. Аның ягодка бакчачылык ширкәте Татарстан поселогыннан читтәрәк урнашкан. Ара ерак, шуңа күрә таксистлар да акчаны күп ала ди. Конечно, выгоднее, чем на один. Талон белән акча түләргә кирәкми, күбрәк бирсеннәр иде. Талонсыз йөрүне күз алдына да китермим, бакчада кунып калуын күпкә арзанрак төшә. Шәһәргә мин азык-төлек алырга яки бик кирәккәндә генә кайтам. Экстренные, когда уж. Ә менә 73 яшьлек Фирая Ганиевага уңыш елмаймаган, аны мәктәптә урнашкан участоктан кире борганнар. Бакчага барып җитәр өчен генә дә 100 сум тирәсе акча китә ди ул. Фирая 40 елдан артык Таттелеком уешмасында электр элемтәсе техника булып эшләгән, хәзер лаеклы ялда. Беренче мәктәптә безнең участок. Беренче мәктәпкә бардым. Аннан карадылар, безнең организация юк. Без үзебезнең организациягызга барыгыз диде, Таттелекомга. Мин инде анда барып тормадым, менә бездә эшләгән хатын әйтте, миндә ди барган инде нигә инде үзләренең мәктәпләренә. Анда тоже әйткәннәр шунда дип. Талоннар рәсмиләштерүче белгечләр Фирая Ганиева кебекләр еш килде ди. Көн саен 10-дән артык пенсионерны кире борганнар. Талоннарны бары тик бюджет оешмаларыннан пенсияга чыккан шәһәрдәшләргә генә биргәннәр. Пенсионерларга, эшләмәүче пенсионерларга, коммерческий организациягә эшләүчеләргә бирмибез инде. Вот. Первой группы инвалидларга бирәбез инде талоннарны. Основном бюджетный организацияларга бирелә инде. Эшмәкәрләрне тоже бирәбез инде. Әлеге талоннарны бакча ширкәтләре кем исемендә шуларга гына бирделәр. Тормыш иптәшләре вафат булган әбиләрне дә барлык категория буенча талон алырга хаклы булуына карамастан җир кишәрлеген дөрес рәсмиләштермәгәнгә кире бордылар. Быел талоннарны башка таратмаячаклар. Автобуслар автостанция, Бумажниклар микрорайоны, Мегастрой, 51-нче мәхәллә һәм двигательләр заводы мәйданы яныннан кузгала. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Яңалыклар.
Май бәйрәмен шәһәрдәшләрнең күбесе табигать кочагында уздырган. Ятли табиблар алдан ук сак булырга киңәш итә. Толпаннар, күселәр, куркыныч, авыру таратучылар булып тора. Бакча сезонын башлар алдыннан шәхси участокта нәрсәгә игътибар итәргә белгечләр белән хәбәрчебез очрашты. Бакча сезоны бер яктан рәхәт мәшәкатьләр булса, икенче яктан куркыныч та әле. Яз көне кимерүчеләр дә активлаша. Шуңа күрә бакчачыларга геморрагик бизгәк, халык телендә тышкан чире юктыру мөмкинлеге яный. Җыештырыр алдыннан перчатка һәм маска кию мөһим. Бизгәк һава аша күчә. Наталья бүген бакчага кыштан соң беренче тапкыр килде. Җыештыру эшләренә җаваплы карый. Нужно в аптеке купить дезраствор. Аптекадан дезинфекцияләүче сыйкча сатып алырга кирәк. Җиһаз өсләрен коры килештерергә ярамый. Дымлы чүпрәк кулланырга кирәк. Ишек тәрәзәләрне ачып җилләтергә кирәк. Җыештыруны бинаның өске катыннан башлау мөһим. Геморрагик бизгәк 30 градуслы суыкларга да чыдам. Шуңа күрә барлык урыннарны яхшылап юарга кирәк. Кимерүчеләр өчен капкыннар, агулар куюда артык булмас ди белгечләр. Эт песиләрнең иммунитеты көчле. Аларны да аучылар сыйфатында бакчага йөртергә киңәш итәләр. Ксюша, посмотрите, у нас зимой были гости. Видно, остались их следы. Теперь надо все это убрать. Вирусны урамда, урманда да юктыру мөмкин. Гадәттә тышкан чиренә дучар булучылар баштагы мәлдә аны суык тию белән бутый. Тән температурасы күтәрелә, күңел булгана, соңрак температура төшә, кеше үзен савыккан дип саный. Әмма соңрак тагын хәле кисәк начарая. Эшләгәндә дөрес кием кияргә тиеш. Аннары бу шибендәрне, шәркиләрне, клешләрне куа торган кремнар, лосьоннар кулланырга тиеш. Аннарсын инде чисталык беренче булып тора. Чтоб беренче вакытта үзебезнең йортларыбызга, дачаларыбызга, авылларыбызга кайтканда дөрес иттереп чистартырга. Геморрагик бизгәктән вакцина уйлап тапмаганнар. Шуңа күрә үзеңне начар хис итә башлау белән табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Тиешле чараларны вакытында күрмәсәң, авыру үлемгә китерергә мөмкин дип кисәтә белгечләр. Ешрак бу чир белән ир-атлар авырый. Узган елда Шалда тышкан чире белән авыруның 106 очрагы теркәлде. Лилия Хәбибҗанова, Ксения Антонова, Дмитрий Рачеев. Яңалыклар. Бәйрәм ялларында чалаларны космостан күзәтәчәкләр. Дөресрәге, алар кабызган учаклар игътибар үзәгендә булачак. Яз һәм җәй айларында янгын чыгу очраклары кискен арта. Соңгы тәүлек эчендә янгын сүндерүчеләр 50-дән артык чакыруга чыкты. Янгын чыгу урынын тиз арада билгеләү өчен Россиядә космик мониторинг үткәреләчәк. Полиция хезмәткәрләре шәһәрдәшләрнең күпләп ял итү урыннары, яр буе паркы, ипподром артындагы урман зонасы һәм мәдәният паркларында кизү торачак. Данными группами будут патрулироваться эти участки. Әлеге төркемнәр бу участокларга патрульләр оештырачак, учак ягучыларга янгын куркынычсызлыгы таләпләрен бозучыларга карата административ беркетмәләр төзәячәк. Штрафлар күләме 2000-нән алып 4000 сумга кадәр. Җиңүнең 70 еллыгы уңаеннан ветераннар өчен акциялар дәвам итә. Елатым прибор заводы бөек җиңү уңаеннан күргәзмә сату оештыра. Приборларны 10% ташлама белән алырга мөмкин. Елатым прибор заводы аппаратлары инде күп тапкыр Россиянең иң яхшы 100 товары конкурсында җиңде һәм хаклы рәвештә кулланучыларның ышанычын яулады. Күп еллар дәвамында завод барысы да сәламәтлек өчен, сәламәтлек сезнең өчен девизы белән эшли. Бу вакыт эчендә портатив медицина аппаратларының тулы бер линейкасы чыгарылды. Алар 80-нән артык төр авыруны дәвалауда булыша. Алмак 01 аппараты 2014 һәм 2015 елларда сатуда лидер. Ул буыннар авыруын, остеохондроз, гипертония, варикоз һәм башка бик күп сырхауларны дәвалауда кулланыла. Алмакның 4 индукторы куллану өчен бик уңайлы. Алар белән буыннарны урап алып була, умырткалыкның муен өлешенә куярга мөмкин. Арка белән дә ятып була. Диамаг дөньяда тиңдәше булмаган аппарат. Аны инсульт фәнни тикшеренү институты белгечләре завод белән бергәләп эшләде. Аппаратның түбән ешлыктагы магнит кыры капилляр кан йөрешен көчәйтә. Баш мие тамырлары тонусын тернәкләндерә. 1 елдан артык Диамаг илнең күп кенә кан тамырлары үзәкләрендә файдаланылды. Хәзер исә аны иш шартларында да кулланып була. Игътибар, бөек җиңүнең 70 еллыгы уңаеннан Милфарм аптекасында Еламет фирмасы аппаратлары күргәзмә сатуы оештырыла. Аптека Ярчаллы проспекты 7-нче йорт адресы буенча урнашкан. Алмак һәм Диамаг приборларын 10% ташлама белән алырга ашыгыз. Күргәзмә 3 майга кадәр дәвам итәчәк. Лесен Ханова, Константин Величко, яңалыклар. Хәзер тагын бераз реклама, безнең белән бергә калыгыз.
Шүпне тәрәзә аша ыргытып, түбәдән шүплек ясаганнар. Тәртипсезлек өчен кем җавап бирергә тиеш? Яшь буын белән очраша, машинада җилдерә, Мәскәүгә җиңү парадына барырга җыена. 9-нчы дистәсен ваклаучы сугыш ветераны белән хәбәрчебез очрашты. Подпишитесь на газету «Пенсионер» всего за 69 рублей в месяц с доставкой на дом. Индекс 31 904. Артроз, остеохондроз, гипертония, варикоз. Болезней много, аппарат один. Алмак-01. К 70-летию Великой Победы спешите приобрести Алмак со скидкой 10% до 10 мая в социальных и бережных аптеках. Татарстанның халық артисты Виталий Агапов өзінің 55 яшьлегенә җырлыйсы җырларын бар әле программасын тәкъдим итә. Катнашалар Зульфия Тимерова, Гүзәл Хакимуллина, Илсира Зайниев, Гүзәл Назирова, Кама таңнары бий ансамбле. Концертны алып бара Булат Сәлахов. Яңалыкларны дәвам итәбез. Шулман һәм Яшлек проспектлар киселешендә кичә 2 автомобиль бәрелеште. Юл һәлакәте кичке 7 белән 8 арасында була. 14-нче модельле ВАЗ машинасын йөртүче уң яктан баручы Ладыга юл бирми. Нәтиҗәдә ул Лада машинасына килеп бәрелә. Зыян күргән автомобильдә 2 пассажир була, аларның берсе 6 яшьлек була. Бары тик пассажирлар куркынычсызлык кайышларын эләктергәнгә һәм баланы махсус креслога утыртканга күрә генә бала авыр җәрәхәтләр алмый. В результате дорожно-транспортного происшествия пострадал ребенок. Юл һәлакәте нәтиҗәсендә 2009 елгы бала һәм 1980 елгы хатын-кыз зыян күрде. Алар ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә мөрәҗәгать итте. Баланың йөзендәге тери катламы җәрәхәтләнде, хатын-кызның күкрәк читлегенә зыян килде. Шүп шар ташлауның җиңел ысулын уйлап тапканнар. Хәер, уйлап баш фатасы да түгел. 18-нче мәхәлләдә яшәүче кайбер фатир хуҗалары көнкүреш калдыкларын сәүдә үзәге түбәсенә ташлый. Түбәтә хәтта шашлык пешерергә теләүчеләр булган. Фатирны җилләтер өчен тәрәзәне дә ачып булмый. Начар искерә дип шылтыраты безнең Кайнар элемтәгә шәһәрдәшләрнең берсе. Шүплеккә үрелгән түбәне кем җыештырырга тиеш? Хәбәрчебез ачыклады. Бер кеше анда, во-первых, куркыныч. Каскасыз ничек мендегез? 18-06 адресы буенча урнашкан йортта яшәүчеләрнең тәрәзәләре Муравейник сәүдә үзәге түбәсенә карап тора. Бирдә яшәүчеләр тәрәзәгә карарга да курка, чөнки түбәдә нинди генә шүп юк диялар. Шишә, консерва банкасы, лимонад банкасы, пиво бут ниләре, пластиковыйлар, оракы шишәләре. Тагын могут выкинуть. Башы булды бер тапкыр. Аның аяклары, гәүдәсе булмады, но башы ятты. Сәүдә үзәге директор да бу проблема барлыгын инкар итми. Соңгы шимбә өмәсендә 40 капчык шүп түктекте. Биргә хәтта диван, телевизор ише, эре көнкүреш техникасында ташлыйлар икән. Гомумән түбәне төрле максатларда кулланалар. Шашлыки пытались развести уже на... Бирдә шашлык пешерергә теләүчеләр дә булды. Бирдә яшәүчеләрнең үзләренә куркыныч яный. Җәен ризык калдыклары кояш астында начар ис чыгарып ята. Бирдә яшәүчеләр белән бергәләп проблеманы хәл итәргә кирәк. Идарә итү оешмалары да моңа кушылырга тиеш. Идарә итүче оешма хезмәткәрләре бирдә яшәүчеләргә үзләренә тәртип урнаштырырга тәкъдим иткән, әмма беркемнең дә күршеләре артыннан җыештырасы килми. Магазин Муравейник белән мин думаю, Максимилинс рестораннар чистартырга тиештер дип инде. Ну, жильцы, жилищлар үзләре тоже гаепле. Үзебез атмасак бит мусоранда мусор барлыкка килми, дөрес бит. Субботникка белмим, бөтенесен дә чыгарып булмый бит кешенең. Ну, опять-таки крышыга мин, например, үзем мин ни за что. Хәзер кибет җитәкчелеге 18-06 йортында яшәүчеләргә берләшергә тәкъдим итә. Бу проблеманы хәл итүдә территориаль үзидарә советлары да ярдәм итәргә тиеш диялар. Проблеманы чишүнең тагы бер юлы бар. Әгәр гаеплеләр ачыкланса, аларны административ җаваплылыкка тартырга мөмкин. 3000-нән алып 5000-гә якын штраф түләгәннән соң шәһәрдәшләр ялкаулыкларын җиңеп, шүпне тиешле урынга ташларлар дип ышаналар. Тик моның өчен дәлилләүче фотолар кирәк. Гүзәл Шихапова, Илнар Харисов, Яңалыклар. Шолы ТВ каналының Кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31.
Бейік Отан соғышында шексіз батырлық көрсетіп, жеңу яулаған шәһәрдәшләребез белән таныштыруны дәвам итәбез. Бүгінгі сюжетыбыз геройы Мифтах Нуриддинов, ул десантчы булып хезмәт итә. 9-нчы дистәсен ваклауга карамастан яшь буын белән очрашуларда катнаша, машинада җилдерә, җиңү парадына барырга җыена. Ветеран белән безнең хәбәрчебез очрашты. Мифтах ага үзе кебек ветераннар арасында кызылар мисалдаты булган чакларын искә төшереп җыр суза. Бүген ул һәм аның кардәшләре 58-нче мәктәпкә чакырыла. Шәһәрдәшебез мондый чараларда бик теләп катнаша. Ерак араларны үтү өчен машинасы да бар. 87 яшьтә булуына карамастан Мифтах бабай рульне нык тота. Пассажир буласы килми аның. Сугыштан әйләнеп кайткач та машина йөртүче булып эшли. Ну, я десантник, стрелковый полк, так? Мифтах Нуриддинов хәзер дә үзенең күңеле белән десантчы булуын яшерми. Сугышка аны 1943 елда алалар. Уфада укып чыккач, 9-нчы гвардия һава десант армиясендә хезмәт итә. Австрия, Чехословакия, Югославияләрне фашистлардан азат итүдә катнаша. Мине тагын бер солдатны приказ белән нидән окоптан чыгып җигәргә куштылар инде. Как без җигәреп чыга башлаган, безгә ата башлыйлар, так? Пулялар җиргә тиеп, тузаны каплады безне. Анасы огнетушканы уничтожить иткәч, кире нигә траншега кире ниттек инде ураштык. Мифтах ага инде берничә ел бөек җиңүне чордашлары белән каршы ала. Быел да 9 май көне Мәскәү яисә Казандагы җиңү парадына барырга ниятли. Айгөл Юнусова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Май бәйрәмнәрендә 7 көн ял итәбез, иртәгәдән 5 майга кадәр ял көннәре. Әмма мәктәпләр өчен эш көне 4 майдан башлана. 1-нче сыйныфлардан кала башка класс укучылары укырга дүшәмбедән барачак. 4 көнлек эш көненнән соң кабат 3 көнлек яллар. 9-ы, 10-сы, 11 майларда җиңү бәйрәме көннәре. Вакытында медицина ярдәме күрсәтү максатыннан 1-се, 2-се, 9-ы, 11 май көннәрендә балалар һәм өлкәннәр шифаханәләрендә табиблар иртәнге 9-дан көндезге 2-гә кадәр кизү торачак. Шифаханәләр 3-се, 4-се һәм 10-сы эшләмәячәк. 1 май митинглары оештырылу уңаеннан иртәгә шәһәр юллары ябылачак. Иртәнге 8-дән алып көндезге 2-гә кадәр Тынычлык һәм Хәсән Туфан проспекты киселешеннән алып Халыклар дуслыгы проспектына кадәрге участокта транспорт йөреше тукталып торачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Юлларыгыз күңелле үтсен. Исән-имин булыгыз.